Xayrlı kün, hürmetli tamaşaçılarыбыз. Bugün bizning Dünya studiyasında qonaq бар. Tatarstan Yangi Asır televiziyaсын qarawchi bolalar da indi hazır үзләре әтияни булышларда бардыр бәлки Мәликә шулай бит. Аны яхшы таныйлар. Бүген бездә кунакта Шаян ТВ телеканалының алып баручысы Мәликә Мутыйгуллина. Хәерле көн, Мәликә. Исәнмесез? Мәликә, менә син кичкенәдән телевизорда. Әйе. Теге балалар да карый, өлкәннәр дә карый, чөнки алар әтияниләр дә карый балалар карагачтан. Менә иң беренче кайчан телевидениегә килдең? Әйдә, сөйләшүне шуннан башлап китик әле. Мин телевидениеда инде кичкенән чактан ук. Стажың ничә ел дип әйтәсем килә, сорыйсым килә. Тулысынча мин алай санарга яратмыйм, ләкин 4 яшьтән мин инде тапшыруларда күренә башладым дип әйтеп була. Баштан хочу мультфильм, аннары соң мине күчтәнәшкә чакырдылар, ләкин мин бик курыктым, чөнки татарча мин гомумән белмидем, сөйләшмидем, сөйләшергә теләмәгән идем. Ләкин әти-әни мине кытырттылар бераз. Имшак белән танышасың килмиме дип әйттеләр. Шуннан соң килә дип татар телен өйрәнеп, күчтәнәшкә дә киттем. Аннары соң тиз зарядка, кичке аш, шулай итеп тапшырулар җыела барды инде. Кем алып килде сине беренче телевидениегә? Мин еш кына телевизорга карап, мин дә шулар белән бергә булырга телим дип әйткән идем. Шуннан соң әтием кастинг турында белешеп, Рамиля апа Сахбетдинова белән мине таныштырып, мин кастинг үттем, бөтен балалар кебек үк. Шулай итеп хочу мультфильмда калдым. Аннары соң безнең яшьтәйнва ачылгач, анда да үз кастинг булды. Анда гомумән күп бала иде. Хочу мультфильмда мин бер үзем булган булсам, монда чыннан да шып-шын кастинг иде ул. Шунда менә бу балалар арасында татар телем минем әле начар иде. Мин акцент белән сөйләшә идем, мин бик начар хаталар белән сөйләшә идем. Ләкин кастингны үттем. Шулай итеп ТНВ дөньясында, Шаян ТВ дөньясына шулай эләктем. Әйе. Инде хәзер Шаян ТВга, яшь ТНВдан Шаян ТВга күчтегез. Әйе. Менә үзгәреш сизәсезме үзегез? Яшь ТНВ белән Шаян ТВ арасында үзгәреш бар. Бу бөтенләй башка дәрәҗә. Бу тәүлек әйләнәсендә эшли торган канал. Бу чыннан да балалар ярата торган канал. Анда төрле яңа проектлар бар. Шуңа күрә бу бөтенләй башка бер ниндидер тәҗрибә, башка бер эш айрыла тулысынча. Менә нәрсәләр эшлисез сез Шаян ТВда? Шаян ТВда безнең үз проектларыбыз бар, оригиналь проектлар. Безнең тәрҗемә ителгән популяр мультфильмнар бар. Һәм төрле викториналар үткәрелә, балаларны татар теленә дә өйрәтәбез. Безнең үз сайтыбыз бар, үз кушымтабыз бар, телефон кушымтасы, ул iOS өчен дә, Android өчен дә эшли. Шуңа күрә балаларга бөтен дөньяда рәхәт карап була. Бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Ачсыннар да татарча карасыннар, татарча сөйләшсеннәр өчен мөмкинлекләр тудырылган. Машинада, өйдә, урамда, каядыр барганда аны карап була. Шаян ТВ белән бергә буласы килгән кеше. Әйе, әлбәттә. Әтияниләр дә әгәр дә балаларын татарча сөйләшә алсыннар өчен, татарча аңласыннар өчен, татар телен яратсыннар өчен дигән теләкләре бар икән. Әлбәттә Шаян ТВны карасыннар. Сайтыбыз 3 телдә эшли, татар, рус һәм инглиз телендә. Ягъни чит телдә яшәүче татарлар, алар татар һәм инглиз телләре белән генә куллансалар, алар рәхәтләнеп бу сайтны куллана алалар. Мөмкинлекләр шуннан да бар. Мөмкинлекләр шиксез. Теләк кенә кирәк шулай бит. Менә син үзең нинди эшләр башкарасың Шаян ТВда? Мин үзем алып баручы, мин балалар белән кул эшләрен ясыйм. Минем иң яраткан эшем шул, миңа анда эш таптылар. Кунакка балалар килә. Без алар белән мин алдан әзерләп куйган ниндидер кагазьләр, кайшылар белән безнең анда нәрсә генә кулланылмый, бөтен нәрсә белән кызыклы кул эшләрен ясыйбыз. Аның үзенчәлеке шунда, моңа алдан ук әзерлек кирәк. Һәм кул эшләрен сайлаганда мин гел күз алдыма китерәм, бала ничек шатланачак результатны күргәч, нәтиҗәне күргәч. Сәлем, иң шаян, иң тиктормас һәм кызыксынучан дусларым. Сезнең кулларыгыз инде эшкә әзерме? Алайса тизрәк кушылыгыз. Бүген без сезнең белән сикерә торган куян ясаячакбыз. Моның өчен безгә менә мондый стаканнар, кайчы, без менә мондый матур куян йөзе, җилем һәм резинкалар кирәк булачак. Эшне без стаканны 4 яктан тишүдән башлыйбыз. Моның өчен безгә без кирәк булачак. Дуслар, без белән эшләгәндә сак булыгыз, кирәк булса, әти-әниләрегездән ярдәм дә сорагыз. Булды. Хәзер менә мондый матур куян битен кисеп чыгабыз. Булды. Куяным әзер.
Хәзер мин аны тишеп чыккан стаканга ябыштырып куям. Булды. Куян үз урынында. Хәзер менә мондый резинканы алып, аны менә булай кисәм. Һәм икенчесен дә шулай ясарга кирәк. Менә булай. Ике менә шундый резинкадан ясалган җеп килеп чыкты. Хәзер без бу җепне капма каршы торган ике тишеккә кертеп куябыз. Хәзер бу резинканы ике яктан да бәйләп куябыз. Артыгын кисеп алабыз. Һәм икенче резинка белән нәкъ шуны ук эшлибез. Шулай ук артыгын кисеп алабыз. Бетте, куян әзер. Хәзер икенче стаканны алабыз. Куянны менә шулай резинкаларны тарттырып утыртабыз һәм җибәрәбез. Булды, менә күрәсезме? Куяныбыз ничек югары сикерә. Сез дә һичшиксез андыйны ясап карагыз. Бәлки сезнеке биегрәк сикерер. Ә бүгенгә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Мәлике, менә килүче балалар бармы, теләк белдерүче балалар? Менә Әлбәттә. минем Шаянтовда эшлисе килә. Минем Әлбәттә. Шаянтовда күренәсем килә дигән балалар. Әлбәттә, һәрбер бала өчен шулай ук мөмкинлекләр тудырылган. Баланың сәләте бар икән, безнең Шаянтовда ул үзен таба ала. Әлбәттә, кастинглар уза, безгә бик күп бала яза. Безнең музыкаль тапшырулар бар. Безгә биючеләр киләләр. Менә шулай минем белән кул эшләрен ясаучылар да киләләр. Бездә шигъри тәнәфесләр дә бар. Ягъни бала нәрсәндер эшләргә сәләтле икән, бездә ул аны күрсәтә ала. Мөмкинлекләр тудырылган. Әлбәттә. Менә бер вакытта күпме бала йөри сезгә? Исәпләп карагыз бармы икән? Киләләр, китәләр, алып барачалар, штатта булганнары бар, штатта булмаганнары да күп инде аларның. Безнең үз даими алып баручыларыбыз, алар 20-гә якын. Алар балалар өчен дә иң кечкенәләр дә, ылыраклар да, алар белән җитдирәк сөйләшүләр дә барырга мөмкин. Шулай ук килеп китүчеләр бик күп. Үзләре генә килүчеләр бар, мәсәлән, шигырь сөйләргә, яисә ансамбльләр белән, зур төркемнәр белән биергә, җырларга килүчеләр дә бар. Гомумән сез гел шаулап торасыз инде. Әлбәттә. Мәликә, менә син быел 11-нче сыйныфны тәмамладың. Менә киләчәктә үзеңне журналистикада күрәсеңме? Нинди һөнәр сайлыйсың? Әлбәттә, журналистикада үземне күрәм. Алла бирсә, бу эшемне дәвам итәргә телим, мөмкинлекләр булса. Шуңа күрә хәзер мин үземне камилләштерәм. Алла бирсә, мине сайлаган, мине кабул иткән кешеләргә, кешеләрнең йөзләренә кызыллык китермәс өчен әлбәттә. Менә журналистикада синең хәзер тәҗрибәң бар, 4 яшьтән шактый вакыт узган, шулай бит. Хәзер син мәктәпне тәмамлагансың. Менә үзеңнең шушы телевидение, Шаянтова, Яшь ТНВ, Хочу мультфильм, Күчтәнәч шактый юл узылган бит инде. Шаянтова килеп җиткәнче остазың дип кемне саныйсың? Бөтен буш гаиләне, чыннан да. Чөнки һәрбер проектның үз редакторы, үз режиссеры бар. Һәрберсе мине үстерделәр. Резида апа Хасанова, Роза апа Әдиятуллина, Рамиля апа Сахабиева. Һәм менә бу каналда эшләүче бик күп кешеләр. Проектны эшләүчеләр ул алып баручы белән режиссер яисә редактор гына түгел. Бу әлбәттә операторлар да, бу әлбәттә тавыш режиссерлары да. Бөтенесе дә миңа ниндидер таяныш булып торалар. Студиягә килеп керәсең, исәнмесез дип дәшәсең, син каршыңа берничә оператор килеп чыга. Бу бит шатлык, бу сөенеч һәм әлбәттә һәрберсе сине үстерә. Бөтен кеше минем өчен укытучы. Бөтен кеше миңа ниндидер белем салган, шуңа күрә мин аларга бик рәхмәтлемен. Менә сезнең эш сәгатегез бармы соң? Эш сәгате ничек дип әйтеп була инде? Ул чиксезме? Мин үзем миңа шундый мөмкинлекләр тудырылган, уку белән эшне дә алып бару өчен. Мин үзем әйтеп куям, минем укуым кайчан бетә. Шул вакытта килеп җитә идем, әлбәттә. Ләкин тиешенчә эшләргә тырышам. Кичкә калып төшәргә була, иртән дә килеп эшләргә эш бит инде журналистика шулай бит. Сценарийларны мин өйдә җибәреп язып барам. Шуңа күрә мин
тиешенчә яшәйсез. эшләргә тырышам инде мин. Булдырылганча тәүлек Әйе, буе. әлбәттә. Шулай инде журналистика эшенең сәгате юк аны менә бу сәгатьтә килеп, бу сәгатьтә китә торган. Ләкин Илһам режимны кайчан бозмыйм мин. Режим Режимны бозмый. беркайчан да бозмыйм. Вакытында ятып, вакытында торам. Минем хәтта сыйныфташларым гел белә иделәр. Уннан соң Мәликәгә язарга ярамый. Ул йоклый. Ул йоклый. Менә Мәликә, туганнарың сине телевизордан күргәч, нәрсә диләрсең? Шатланалармы? Әтиәнең нәрсә ди? Әлбәттә шатланалар инде. Әтәйне ияләште дә кебек, Шулай тиеш дип кабул итәләр. Шулай тиеш дип кабул итәләр. Минем үземне гомумән караганым юк. Мин я өлгермим, я үземне карарга да теләмим диярлек. Ләкин башкалар күргәч әлбәттә сөенәләр һәм мин аларның сөенгәннәрен күргәч тагын да сөенәм. Әйе. Монда эшләргә кирәк дигән нәтиҗә ясыйм инде. Менә Шаян ТВ яңа канал. Әйе. Барыбыз да ярата торган, барыбыз да көткән канал. Без моның өчен Татарстан Республикасы президентына бик Әйе. рәхмәтле. Ул менә шушы нәниләрне туган телдә тәрбияләнә алсыннар өчен барлыкка килгән канал. Менә синең теләкләрең нинди булыр? Шушы каналга, шушы каналны караучыларга, шунда эшләүчеләргә гомумән. Гомумән алганда мин әлбәттә тагын да зуррак үсеш алырга телим инде минем каналыма. Чөнки эшлисе эшләр күп, планлаштырган проектлар бихисап, аларның барысын да ясарга кирәк, җиренә җиткереп эшләргә кирәк. Әлбәттә Шаян ТВ ул аерым бер дөнья. Ул Әлбәттә. тылсым дөньясы, ул күңел дөньясы, ул фантазия дөньясы. Һәм менә шундый юнәлештә калырга, менә шундый дәрәҗәне төшермәскә дигән өметләнеп калам. Ул төшермәс аны. Ул шулай эшләп барачак һәм барысы да ала бирсә әйбәт булачак. Амин, шулай булсын. Уңышлар, Мәликә. Рәхмәт бик зур Яңа сезгә. проектларда күрергә язсын, яңа тапшыруларын эфирга чыксын. Ала Без бирсә. Шаян ТВга чын күңелдән уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур сезгә. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Шаян ТВ каналының алып баручысы Мәликә Мутайгуллина булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән сау булашам.